Хайырлы күн, коллегалар. Біз Хузур ТВ Мусульман телеканалының эфирға шыға башлауына бағышланған матбуғат конференциясын башлыйбыз. Біздің спикерлар Камил Хазрат Самиғуллин, Татарстанның мүфтиі, Ришат Хамидуллин, Татарстан мүфтиінің мәғлумати саясат бойынша кеңесшісі, Александр Михайлович Смирнов, Таттелеком акционерлік жамғиятының маркетинг бойынша директоры. Біздің матбуғат конференциясы екі дәулет тілінде бара. Матбуғат конференциясы алдынан, сұрауларны берер алдынан каналны қарап кетсек еді. Включите, пожалуйста, канал. Звук. Мнение любого мусульманского ученого, то мы понимаем, что любой человек способен, как сказать, то есть правильное также и ошибиться. То есть любой человек, кроме пророков. То есть исмат – это качество, присущее у ахли сунна, присуще только анбия, только пророкам. Пророки не совершают грехов, а остальные, кто бы ни был, кроме пророков, мы можем ошибаться. Так ведь? Спасибо. И доказательством... Камил Хазрат, бірінші сұрауны сізге бересі келген еді. Міне мұсылмандар көптен бұл каналның болуын тілеген еді. Һәм міне сіз бұл канал, ол сіз тілеген, сіз күткен канал ма, һәм аның әһәмиетін нешік бейелер едіңіз? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ шүкір, ниһаят бірінші марттан алып Таттелеком аша біздің каналыбыз көрсетіле башлады. Біздің үшін бұл мінбар шикілі, бұл мінбар аша біз өз фикірлерімізді тарата алабыз. Әлі генә сіз көрдіңіз, бұл шәкіртлерге дәріс еді. Ол мәчетте уза тұрған дәріс, шуңа күрә ул русча. Иншалла киләчәккә таба татарча программалар күбрәк булачак. Әле генә эшли башладык. Хаталарыбыз булса, сіз безгә булышыгыз. Чөнки хатасыз biz dərstə әйттік, пeyğəmbərlər генә. Шуңа күрә без әле генә эшли башладык. Сезнең ярдәмегез дә безгә кирәк булачак. Иншалла безнең коллегаларыбыз сезгә аңлатып бирер. Әле генә без IP аша күрсәтәбез. Бер айдан соң, апрель айынан алып, ул кабельный булачак. Процент турында алар сезгә аңлатып бирерләр иншалла. Кайбер тапшыруларыбызны 1 миллион 500 кеше карады. Безне сөендерә. Аннан соң күп хәзрәтләребез төрле районнардан шалтыраталар, рәхмәт укыйлар. Иншалла киләчәктә дә безнең планнарыбыз күп. Бәлки сезнең дә башка фикерләрегез булса, рәхмәт итегез. Рахмат, Камил Хазрат, біздің рус тілі коллегаларымызға да аңлатып кетсеңіз еді, что из себя представляет этот канал? Ну, мы тоже подразумевали, что хотим охватить людей с 5 до 95 лет, поэтому наверняка будут и детские передачи, и взрослые передачи. То есть не только вагазы, там есть и фильмы. Сейчас мы ведем переговоры с различными коллегами, с различными каналами в других странах. Договариваемся о том, что будем переводить на татарский и русский языки различные фильмы, это передачи уже готовые. Есть передачи, которые мы снимаем сами. Вот, например, в Галиевской мечети ежедневно идут уроки, и они уже несколько лет они снимаются. Поэтому у нас база, есть то, что показать. Но так как мы только начали вещать, поэтому надеемся, что вы не будете нас ругать очень сильно. В данный момент мы нарабатываем контент на татарском языке. То есть мы поняли, что на русском языке очень много, но пока что будем выдерживать 50 на 50. То есть это наше намерение. Также хотелось напомнить интересную притчу. Вы, наверное, все ее наверняка слышали про Худжу Насреддина, когда он ехал на ослике, а сын вел за веревку, и группа людей увидела и сказала, почему, вот смотри, вроде взрослый человек маленького ребенка заставляет идти пешком. Тогда он посадил сына на ослика, сам пошел пешком. Другая группа людей сказала, что, смотрите, какого воспитал безадапного ребенка, он не культурный. И отец идет пешком, а он едет на ослике. Тогда они сели вдвоем. Посмотрите на этих. 2 живодера сидят на маленьком животном. Слезли оба, посмотрите на этих дураков. У них есть животные, они идут пешком. Тогда он все-таки пришел к выводу, что нужно делать так, как ты знаешь.
Поэтому ругающих, те, кто будет делать танкит, их будет много, но наше желание, оно благое, поэтому надеюсь, что вы нас поддержите в этом начинании. Рахмат. Ришат Хамидуллинға сұрау берес келген еді, яңа канал белән таныштырып кетсәгез иде, аның редакциясы, тапшырулары белән күпме кеше эшлисез дә, һәм нинди тапшырулар чыга? Хәзерге вакытта без яңа редакцияларны оештырабыз. Бүгенге көндә безнең якынча 12 кеше эшли һәм якын тирәдә әйтәсем килә, шул 1-2 ай эчендә дип без әле өстәмә рәвештә якынча 10 кешене эшкә алачакбыз. Бу инде операторлык, монтаж белән шөгыльләнә торган кешеләр булачак. Хәзер без махсус айрым татар редакциясын оештырабыз. Татарча тапшырулар әзерләр өчен һәм журналистлар булачак. Бүгенге көндә Мөфти хәзрәт әйтеп китте, безнең үзебез төшергән тапшыруларыбыз бар. Байтак кына безнең коллегаларыбызга да рәхмәт әйтәсе килә. ТНВ каналыннан, Дагыстаннан, Чечнядан, Төркиядән, Ираннан безгә тапшырулар бирделәр. Без аларны кайберләрен тәрҗемә итәбез, кайберләрен инде куллана башладык. Һәм киләчәктә инде безнең этик үзара эшчәнлек тагында киңәер дип ышанасы килә. Шулай ук дөрес әйтте Мөфти хәзрәт, без бары тик вәгазьләргә генә түгел, кызыклы, чыннан яшьләр өчен дә төрле бүгенге этик көндәлек сорауларга җавап бирә торган тапшыруларда ясарга ниятлибез. Ул психология белән дә бәйле, төрле проблемаларны чишүгә бәйле, бизнеска да бәйле, төрле тапшырулар. Кыскача шулай. Рахмат. Рус телле коллегаларыбызга да әйтеп кетсәгез иде, сколько у вас программ выходит, сколько человек работает? На сегодняшний день у нас работает около 12 человек. Мы планируем в ближайшее время еще привлечь к работе около 10 специалистов. У нас сейчас идет прием сотрудников. Это журналисты, это операторы, монтажеры, которые нам необходимы, потому что объем работы очень огромный. И чтобы действительно телевидение было качественным, необходимо и хорошие специалисты, и чтобы телевидение работало круглосуточно. То есть самая главная проблема – это контент. Чтобы наработать контент, нужен действительно очень рабочий коллектив. Программа у нас различного характера. У нас есть база уже готовых программ, которые мы наснимали за последние несколько лет. Также нам очень много программ дали наши коллеги. Это хотелось поблагодарить и ТНВ канал, и «Прямой путь» имени Ахмада Хаджи Кадырова, и наше национальное телевидение Дагестана, и наши московские коллеги, и из Турции, Ирана. То есть часть программ у нас переводится, что-то дублируется уже. Иншаллах, я думаю, вы скоро сможете все это увидеть. То есть процесс в самом начале. Планируется, что программа будет не только связана с проповедями, но и, скажем, научного характера, интересные, связанные с психологией и с бизнесом, то есть для различных целевых аудиторий. Коротко вот так. Спасибо. Новый канал запущен совместно с акционерным обществом Таттелеком. И вопрос Александру Михайловичу. Рассматриваете ли вы этот канал как бизнес-проект или это больше, так скажем, как благотворительность? И где можно смотреть этот канал? Добрый день, уважаемые коллеги. Спасибо за приглашение на данную пресс-конференцию. Уже представительство журналистов, средств массовой информации на этой пресс-конференции говорит о большом интересе в республике к данному духовному телеканалу. Я хочу напомнить, что 6 июля 2017 года Таттелеком подписал соглашение о сотрудничестве с Духовным управлением мусульман, о развитии и объединении усилий, совместных усилий и ресурсов для продвижения духовного оповещения населения, информирования населения о духовных традиционных ценностях мусульман. Мы считаем, что это очень важно в нашей республике, где большое количество мусульман, и развитие этого вопроса имеет очень, я считаю, перспективное значение.
Тателеком имеет на сегодня по республике около полумиллиона домохозяйств, уже смотрящих телевидение от компании Тателеком. На сегодня мы имеем фактически две технологии. Одна технология IP-телевидения, через IP-протокол смотреть телевидение, второй через оптиковолокно, которое подходит к домохозяйствам и по многоквартирным домам разведено по квартирам телевидение. Так вот, по первой технологии телеканал уже доступен, то есть это порядка 150 тысяч домохозяйств уже на сегодня имеют возможность смотреть телеканал в двух главных пакетах. Один пакет базовый, это 121 телеканал доступен в этом пакете на 44-й кнопке, так называемом, на 44-м канале Хузур ТВ на сегодня доступен для просмотра. Второй пакет – это пакет Optima, это социальный пакет, 119 рублей, но он стоит в нашей компании для социальных групп, и там на 36-й кнопке доступен данный телеканал. Данный пакет имеет всего 63 телеканала. Поэтому уже сегодня 150 тысяч домохозяйств подключены и имеют возможность смотреть. Охват IP-телевидения у Тателекома более 80% по территории Республики Татарстан. Фактически более 1500 населенных пунктов в Республике Татарстан подключены по данной технологии. С 1 апреля мы расширяем телесмотрение данного телеканала по технологии цифрового кабельного вещания. Получит возможность смотреть подключены по этой технологии уже к нашему телевидению еще 300 тысяч домохозяйств. То есть всего 450 тысяч домохозяйств с 1 апреля будет доступен данный телеканал. Если говорить в целом о республике, на сегодня порядка 1 400 000 домохозяйств, то есть фактически каждая третья семья в республике уже будет иметь возможность смотреть телеканал, подключена к нашим услугам. Еще повторюсь, это те, кто подключены. Возможно смотреть наше телевидение имеет 80-85% населения Республики Татарстан. Мы имеем возможность смотреть статистику смотрения телеканалов. Наша система позволяет это делать. Я могу сказать, что вот я посмотрел статистику за последний месяц. Телесмотрение данного телеканала увеличено на 25% время смотрения. И уникальных абонентов выросло на 15%. Те люди, которые имеют возможность смотреть телевидение в целом от Тателекома, и те люди, которые смотрят данный телеканал. Мы считаем это очень хорошим приростом. Уже сейчас видим большие перспективы и интерес данного телеканала. И надеемся, что коллеги, как уже сказали, будут увеличивать контент, разнообразный контент. И это все даст еще больше прирост. Планируете ли вы получение прибыли? Тателеком коммерческая компания. Безусловно, мы заинтересованы, наши акционеры заинтересованы в получении прибыли, да, но здесь такой синергетический эффект, духовное, нравственное воспитание, да, это сейчас население испытывает потребность в этом, да, и включение данных телеканалов в общую сетку вещания, безусловно, ведет к подключению услуг компании Тателеком. Компания Тателеком имеет в своей сетке вещания не только данный телеканал, да, мы вообще имеем 40 дополнительных местных телеканалов в Республике Татарстан, и мы считаем это одним из самых главных конкурентных преимуществ в телевидении от нашей компании. Спасибо. Сұрауларға көшек. Бірінші сұрауын Татар-информ. Рахмет. Мен бірінші сұрау Ришат әфәнді сізге. Менә сіз әйтіп кеттіңіз бетінде 10 кіші ішлейді бәйме, Татар редакциясын топлайбыз дейдіңіз. Менә қызықсындыра бұл сұрау бізні тәләпләр нинди ерек қойылашақ? Менә журналистларны да жиябыз дейдіңіз бет. Оларға нинди тәләпләр қойылашақ? Біріншіден, әлбәттә, татар телен камил белү. Чөнки беләсез бит инде татар телен бик яхшы белгән кешеләр дә бар. Телевидениедә чыгыш ясарга туры килгәч, кешеләр инде телне беренчедән яхшы дәрәҗәдә белергә тиешләр, икенчедән тәҗрибәле булу. Чөнки хәзер яңа кешеләрне алып, аларны өйрәтергә вакыт юк.
Шуңа күрә безнең Татарстанда гомумән без кичә берничә кеше белән әңгәмә кырдык. Берсе Кукмарадан иде, берсе Чаллыдан иде. Безгә туташлар мөрәҗәгать итте. Алар кемдер шәһәр телевидениесендә эшләгән, кемдер радиода эшләгән, тәҗрибәләре бар. Алар сөйләшә беләләр, алар әңгәмә кыра беләләр, журналистиканы бетергәннәр. Әлбәттә, мондый кешеләр белән безгә эшләргә кулайрак. Чөнки, мәсәлән, тапшыру эшләгәндә дә бик җитди эш бит инде. Аларның һәрбер адымын тикшереп бетереп булмый. Без аларга тапшырабыз, алар аны тулысынча эшлиләр. Һәм эфирга, әлбәттә, эфирга чыгарга әзерлиләр. Шуны таләпләр куябыз. Һәм әлбәттә инде ислам динен белгән журналистлар бик әз. Шуңа күрә инде әгәр дә алар исламның нигезләрен бераз белсәләр, әлбәттә хәерлерәк. Рәхмәт, Рәшит. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Минем тәкъдим шундый иде. Ержан дигән бик яхшы әхлакый мультфильмнар бар төрекләрнең. Аны татарчага тәрҗемә дә иттеләр. Бәлки мен сезгә шул Ержан күп сериал ул, яңшмасам 60 сериал мультфильм. Аны күрсәтергә мөмкин. Анасын бәлки сез беләсез, бәлки юктыр. Мин мәсәлән Ирек Мукуев дигән мөселман психологын беләм, Гөлнара дигән мөселман психологын этикаларның берсе соңгы вакытта бит яшь үсмерләрнең менә бу iPad дип әйтим, кесә телефоннары белән мавыгу, һәм гомумән яшь үсмерләрне тәрбияләү буенча яхшы белгеч. Икенчесе әйтик, мәсәлән, бездә бит аерылышлар күп хатынлык мәсьәләләре. Шул хакта шул Гөлнара дигән мөселман психологы сезгә бик яхшы психология буенча тапшырулар эшләргә булышыр иде. Теләсәгез, мин сезгә ул кешеләрнең телефоннарын бирермен. Рәхмәт. Әлбәттә, зур рәхмәт. Шуны әйтәсем килә, менә соң арада безгә күп кенә татар язучылары, шагыйрьләре, тарих белән кызыксынган кешеләр мөрәҗәгать итә башлады. Әйдәгез әле бергә тапшыру эшлибез. Безнең өчен бик кызык, бездә мәгълүмат бар, бездә теләк бар, без алар ризалык өчен эшләргә риза. Ничек аны бергә эшләп булыр икән дип мөрәҗәгать итәләр. Хәзер без алар белән очрашуларны уздырабыз һәм иншалла киләчәктә шулай тамашачылар өчен кызыклы тапшырулар ясарбыз дип ышанам. Монда инде безнең җәмәгатьчелеккә мөрәҗәгать итәсе килә. Әгәр дә сезнең кызыклы идеяларыгыз бар икән, тәкъдимнәрегез бар икән, рәхим итегез, без барысын да кабул итәбез. Бергә бу каналны эшләсәбез яхшы булыр иде. Рәхмәт, Арима. Беренчедән мин котлыйм эшчәнлегегез белән һәм сезнең пресс-релизда язылган төп максатлар каналның ул әлбәттә аңлату, агарту эшләре, ләкин менә монда миндә урысча эләккән будет уделено разоблачению религиозных сект и течений и профилактике межнациональных межконфессиональных проблем, а также воспитание духа патриотизма дигән. Һәм шул уңайдан минем сорау, белмим, мөфтисезме, яисә Ришат әфәнде сезме, менә ят дин агымнарына көрәш ничек алып барылачак һәм патриотик тәрбия белән киресенчә телевидениегә кызыксыну кимер дип курыкмыйсызмы? Бер фикер белән, бары тик фикер белән керешергә була. Әлбәттә, вахапчылык фикерләре бар, аннан соң Хизбут Тахрир булсын, башка агымнар булсын. Әлбәттә, без Коръәнгә, сөннәткә таянып, безнең җавапларыбызны бирергә тиеш булабыз аларга. Бу безнең төп максатыбыз. Әгәр дә безнең юлыбыз ул билгеле, безнең галимнәребезгә без таянабыз, мәзһәбебез бар, Ханафи мәзһәбебезне тотабыз. Ятикатта без матуридиләр, безнең юлыбызны күрсәтеп, аннан соң начар юлны аңлатып, шундый тапшырулар булачак бездә. Патриотизмны тәрбияләүдә телевидениегә киресенчә, начаррак тискәре фикер тудырмас дип курыкмассызмы? Безнең максатыбыз бит, безнең вазифабыз. Әгәр дә бер кеше начар юлында икән, мәсәлән, Мухаммад бин Абдул Вахабның фикеренә таяна икән, без бит бу ялгыш дип аңлатырга тиеш булабыз. Карамаса да, инкар итсә дә, барыбер бу безнең вазифабыз.
Патриотик тәрбияласа, ничегрәк кенә күрәсезсең сез, бәлки аңлатырсыз. Спортивный тапшырулар, башка тапшырулар, безнең фикерләрбез күп әле. Хәзрәт, мин өстәп әйтеп киләсем килә Мөфти хәзрәт сүзенә, беләсезме, туган якны ярату, туган җирне ярату. Әлбәттә, яшьләрдә бу хисләрне тудырсабыз, яхшы булыр иде. Чыннан дөрес әйтәсез, хәзер мондый нәрсәләргә бик игътибар итмиләр. Ә бит монда барысы бездән тора, ничек без аны тамашачыларга җиткерәбез? Аны форматы нинди була? Әгәр безнең кызыклы итеп чыннан да яшьләргә менә туган илебезне яратырга кирәк, туган телебезне яратырга кирәк. Ватаныбыз турында уйлагыз дип, әгәр дә кызыклы рәвештә аны җиткерсәбез, минем фикеремчә без максатыбызга ирешербез. Рахмет. Шупан. Болгар радиосы берничә ел элек Озан радиосы ачылган иде. Мин кызганычка каршы аның хәзер язмыш турында белмим, аңламча ул бик популярлашып китмәде. Менә бу Хызыр ТВны да сез үзегезнең аудиториягызны тотар өчен бит инде вагаз укып кына тотып булмыйдыр инде. Нинде булсам трендовой тапшырулар әзерләү төгәлрәк сөйләсәгез иде. Аңлашыла спорт бөтенесе дә. Ләкин төгәлрәк нәрсә көтәргә тамашачыга сездән? Рәхмәт. Ну, мәсәлән, Азан радиосы турында әйтеп китәс килә, радио эшләп килә, ул безнең интернет шилдәрендә эшли. Шуңа күрә әйтик, FM радиолардан аермалы буларак, шуңа күрә аны тыңлаучылар да ул кадәр күп түгел. Ул эшләп килә, яңа тапшырулар яздырыла. Һәм минем фикеремчә, киләчәктә ала берсе без инде FM эшләренә дә кайчан булса да, Алла ризалыгы белән Алла ярдәм итсә чыгарбыз. Тапшырулар турында менә мәсәлән 2 тапшыру турында әйтеп китәсем килә. Беренче менә без инде берничә тапшыру яздырдык. Ул бүгенге көндә әйтик, бүгенге көндә менә яшь бизнесменнар арасында, мөселманнар арасында зур уңышларга ирешкән, үз оешмаларын ачкан, хәзер инде зур компанияларны җитәкләгән кешеләр белән әңгәмә кору. Ничек алар шулай ирешкәннәр, ислам дине аларга ярдәм иттеме, комачаулыймы? Шундый кызыклы әйтик, бизнесменнар белән без менә берничә интервью ясадык. Алла белсә тиздән ул тапшыру эфирга чыгачак. Һәм там бер тапшыру бар, ул хатын-кызларга багышланган. Мәсәлән, кемдер яулык кигәргә яла. Onun өчен проблема. Я анда туганнары дискәре карый шуңа. Бу чакта нәрсә эшләргә, мондай психологлар белән без тапшыру ясау өстендә эшлибез хәзер. Мәсәлән, я кемдер аерылышкан, ире ташлап киткән, берничә бала белән калган, ул чакта ни эшләргә. Менә шундый психологик ситуациялардан чыгу юлларын да күрсәтергә, табырга тырышабыз. Менә шундый кызыклы тапшырулар дип, алар көннән-көн безнең арты бара. Һәм минем фикеремчә, бәгазләр белән бер рәттән безнең тамашачыларга кызыклы булыр дип. Рахмет. Тимур Рахматуллин, «Реальное время». Вот скажите, какой бюджет у этого проекта, сколько потрачено и сколько еще собираетесь потратить в том числе на тех работников, на оборудование и так далее? Это первый вопрос. И второй вопрос, пользуясь случаем. Вот будет ли в интернете какое-то вещание? Есть какой-то YouTube-канал или другой информационный ресурс именно в интернете? Александр Михайлович, это вам, наверное, да? Просто. По интернет-ресурсу на сегодня в мобильное приложение доступно, насколько я знаю, Хузур. Да, Хузур ТВ, одно слово, .ру. Это мобильное приложение, которое можно загрузить фактически на все смартфоны, планшеты. Если Smart TV, можно и через Smart TV смотреть. Там идет, фактически дублируется тот телеканал, который сейчас у нас в сетях показывается. Ну, то есть фактически еще одна технология, которая дает возможность просматривать телеканал. Здесь уже фактически каждый желающий в республике и за пределами республики может загрузить это приложение и смотреть. Вот. По бюджету. По бюджету. Камиль Хазрат, это вам или Ришат? Вопрос бюджета, конечно, всех интересует. Вот, я скажу, у нас бюджет небольшой. Вот, у нас многие сотрудники работают ради довольства Аллаха. Вот, зарплаты у нас средние по республике. Вот, журналисты получают. Вот. На сегодняшний день у нас идет процесс закупки дополнительного оборудование, это новые камеры, это декорации для студий. Вот.
плюс, конечно, еще специальная компьютерная техника. На сегодняшний день, потрачено где-то, наверное, около 1 миллиона. Спасибо. Следующий вопрос. Рашид. Мүфти Хазрет, біз татарлар деген оқыту программасы башлап жіберген егіз, яқшы башлангыч деп есептейміз біз аны. Менә шул біз татарлар программасының да битен дин нигезләре дә өйрәнелә, татар теле дә, біз татар тарихы да, менә шуны интернет телевидениедән, Хозур ТВ-дан да оештырып булмас микән халыкка? Бөтен кеше дә бит мәчеткә нигә барамы, Россия Ислам университетына әйтик. Әйбәт фикер, иншалла, уйлашырбыз турыда. Хәзер бу 3 айдан соң безнең ниятебез, без бит әле генә дәреслек әзерләдек. Хәзерге вакытта апробация дип әйтеп була. Аннан соң нәтиҗә ясап, бәлки шундый бер тапшыру булачак. Әйбәт фикер. Татар информ. Менә бу акча мәсьәләсе кузгатылды бит инде, бик кызыклы бит инде акча мәсьәләсе. Менә сез әйтеп киттегез, минем сорауга җавап бирдегез. Тәҗрибәле кешеләрне чакырабыз дидегез. Ничегендә тәҗрибәле кеше әз генә суммага акча эшләсен? Бу серьезный әйбер дип кабул итеп булмый бит инде. Кешегә акча түләмәгәз, ул ничегендә яхшы продуктивный продукция бирсен ди. Менә һәм сезгә хөкүмәттән, икенче соравым, хөкүмәттән ярдәм булачакмы? Монда миңа калса Dünya nəzarətinə bu televideniyəni işlətib jibərə deyib uylamıyım mən. Білесің, барысы Алла Тағала ихтиярында. Біз дұға қылабыз, Алла Тағаладан сұрайбыз, Алла Тағала бізге ярдәмнән қалдырмай. Рахмет, Шират тағасы. Біз әйтик хөкүмәттән айрым эшләргә оешма. Шуңа күрә безгә бүгенге көндә игенәчеләр ярдәм итә. Шират асрауны артта утырган. Гаилә һәм мәктәп журналы Нурия Әлмиева. Безнең милләт буларак та, безне өммәт буларак та бик борчый торган бер мәсьәлә бар. Шуңа күрә минем соравым генә телевидениедән бәйле дә түгел. Безнең яшерен батырын түгел, инде хукук саклау мәсьәләсе. Безнең татар буларак та, мөселман буларак та хукукларыбыз якланган дип әйтеп булмый бүгенге көндә. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә сез Камил хәзрәт мөфти буларак мөфтият нинди эшләрдер башкарамы? Һәм минем тәкъдимем бар шушы Хозур ТВ-да дагы безнең менә шул хукуклар саклау юристлар белән эшләп шушы программа тапшыру эшләүме менә анда истә тотсагыз иде. Һәм конкрет соравым инде бүгенге көндә мөселманнарның хукукларын яклау буенча мөфтият нинди эшләр эшлиме? Рахмет. АПМРФ белән бергә без вакыф бинасында бер бүлмә бар. Анда махсус юристларга махсус, анда юристлар килә. Мусульманнар да андый мондый ихтияҗы булса, мәсәлән, аның акчасы юк, ул бер юристка бара алмый, безнең юристларыбыз аларга булыша. Аннан соң әйтәсез, мусульманнарның хакларын яклау инде мәсәлән нинди проблемаларда? Аллаһ шөкер, республикабызда яулык мәсьәләсе дә чишелде. Аннан соң рәхәтләнеп төрмәгә тоту инде безнең зур проблема. Камил хәзрәт, мусульманнарны зинданнарга җабу инде безнең бүгенге көндә зур мәсьәләләрнең берсе. Һәм менә андый кешеләр бар, алар үзләре генә, гаиләләре генә шу мәсьәләдә үзләре генә калалар инде бу мәсьәләдә. Яклаучы юк алар. Менә шул булар инде яшерен батырын түгел, бу мисалларны әйтеп торасы юк, журналистлар да белә. Сез дә хәбәрдар дип уйлыйм. Безгә мөрәҗәгать итсеннәр, безгә китсеннәр. Мөмкинлек бар шундый. Әлбәттә, аерым юристларыбыз бар, алар булыша. Пресс-конференцияның темасы буенча бирсәгез, сораулар. Дәвам итеп, белмим, сорау тәкъдим буларак бәлки яңгырар. Беренчедән, сезнең бер төрле тематикаларга тапшырулар була дип әйттегез. Шулай да сәясәткә кагылышлы тапшырулар планлаштырасызмы?
Һәм икенче сорау, сезнең телевидениеда җанландырып җибәрә торган бер тәкъдим, бәлки һәр җомга сайын төрле мәчетләрдән туры трансляция җомга намазларын күрсәтү мөмкинлеге булачакмы? Бу беренчедән интерактив булыр иде, икенчедән татар телен популярлаштыру булыр иде, өченчедән безнең мәчетләрне, имамларны популярлаштыру булыр иде. Шул ике сорауга мөмкин булса. Җомга хутбалары турында әлбәттә без ул эшне башкарырга планлаштырабыз. Иншалла киләчәктә сәяси тапшырырга килгәндә инде без инде күбрәк монда дини тәрбия бирергә ниятлибез. Сәясәт турында бездән башка да сөйләүчеләр бик күп. Хозур ТВ аңлашыла дини канал, ләкин бит инде без бик моңлы халык. Мөнәҗәт һәм нәшидләргә дә урын булачакмы бу каналда? Рәхмәт. Хәтта мөнәҗәт буенча безнең конкурсларыбыз бар. Мәсәлән, Зәйтуна конкурсы. Әлбәттә, бу конкурслардан чыгып тапшырулар эшләнәчәк. Рахмат. Сұрау. Мисалларында барып күрсәтсәгез, яхшы була иде. Мәсәлән, тагын бер тәкъдим сезгә, күптән түгел генә татар школалары җыены булды. Анда Әгәр җылайның Ямгыза авылыннан Илшат Сәхипов дигән кеше чыгыш ясады. Мәсәлән, ул бик кызык ясады. Без авылда мөселман балалар бакчасы ачтык ди. Авылда килеп Сорауына конкретрак бирсәгез иде. Авылда килеп күгә, шәһәрләрдә яшәүчеләр, авылларда яшәүчеләр намазга бассагыз, ислам динен кабул итсәгез, сезгә бәрәкәт ишекләре ачылыр дип зур итеп азап куелган ди. Мәсәлән, шушындый авылларны уңай тәҗрибәсен күрсәтергә иде дип әйтәләр. Бу тәртип түгел. Михаил, сезнең фикерләрегез шактый күп. Бәлки язып безгә кертергез. Минем тагын бер сорауым бар. Мөфти хәзрәт, сез Астанада булдыгыз күптән түгел һәм андагы Хикмәт дигән телевидениедә дә булдыгыз. Менә казахларның тәҗрибәсе өйрәндегезме? Алар нинди акчага яши, дәүләт ярдәм итәме, юкмы? Һәм безнең Хозур ТВга да кулланырлык тапшырулар, тәҗрибәләр бармы? Сезнең бу турыда фикерләрегез? Аларда Хикмәт ТВ дигән ул кайбер тапшырулар гына. Теге тулысынча канал буларак эшләми әле ул. Алар төрле тапшырулар төшерәләр и мәсәлән бездә ТНВ шикелле официаль ТВдә күрсәтәләр уларны. Шул гына. Өйрәнерлек әйберләр бар. Алар да безгә килмәкче була, аларга да кызык. Безнең тәҗрибәбез аларны кызыксындыра. Рәхмәт. Чиратта сорау. Менә бит инде ул гәҗиттә эшләсәң дә, телевидениедә эшләсәң дә реклама кирәк үзеңнең продукцияңа. Менә сез рекламаны ничек эшләргә уйлыйсыз? Кешегә ничек танытырга уйлыйсыз? Һәм икенче сорау. Безнең бит инде менә Яңа гасыр каналы бар, күпме әзме карый кеше, әйме. Менә шул каналдан да үзегезнең тапшыруларыгызны килешеп ничектер эшләү тәҗрибәсен башларга теләмисезме? Безнең Яңа гасыр белән килешү бар. Без инде үзебезнең яңа ясалган тапшыруларны шул каналда чыгарга ниятлибез. Илшат Шаминов белән без инде ул килешүгә кулда куйган идек былтыр. Иншалла махсус тапшырулар эшләрбез. Бу мәгълүмат таратыр өчен Хозур нәшрият йортының социаль челтәрендә генә 1 миллионнан артык кешесе бар. Безнең сайтларыбыз бар, безнең
Дина Магишет, оның газетасы бар, Шура деген журнал бар. Біз алар аша бүтін айтик мұсылман қардашларыбызға бұл мәгълүматны жеткерербез деп ойлаймын. Не тапшыру? РНВ-дан да күрсәтәбез дидегез бит инде килешү бар. Шул тапшыруның исеме билгеле түгелме әлеге? Хәзергә юк әле. Анысын эшлибез. По продвижению канала Александр Михайлович, наверное, скажет. Тацелеком себя позиционирует, не только позиционирует, но и старается показывать, что мы компания, которая работает для жителей республики, в том числе и для мусульманского сообщества, да. Поэтому в нашей, еще раз повторюсь, сетке больше 40 телеканалов, которые вы можете смотреть только у Тацелекома. То есть это местные телеканалы, это региональные телеканалы, это телеканалы, которые производятся в Республике Татарстан. У операторов, которые вещают в Республике Татарстан, да, это практически федеральные операторы, которые не имеют там, за неимением там, 1, 2, 3 телеканалов, которые есть на спутнике, они не имеют возможности показывать местные телеканалы. И мы именно этим и отличаемся, и заинтересовываем, и имеем абонентов, самую большую абонентскую базу, именно потому что эти телеканалы у нас есть. Я еще раз хочу сказать, что мы во всех своих рекламных продвижениях всегда показываем, что эти каналы на одних из первых позиций, и люди заинтересованы их смотреть. Кроме, сегодня вот много очень говорилось о телевидении, да, я еще хотел заметить, что в сетке вещания телевидения есть еще от Духовного управления мусульман радио, Азан радио. В IP-телевидении оно есть во вкладке, в специальной вкладке на 1-й позиции, и в ЦКТВ, когда мы запустим с 1 апреля, она будет на 163-й кнопке, то есть на эту кнопку можно будет зайти и послушать радио. Оно же есть в интернет-вещании, это достаточно тоже интересное радио для мусульман от Духовного управления Республики Татарстан. Хочу тоже на это обратить внимание, это еще один канал просвещения, продвижения духовных ценностей, традиционных духовных ценностей от нашей республики. 119 рублей, еще раз, сейчас доступно в 2 самых, наверное, больших пакетах. 119 рублей – это пакет Optima, где доступно для просмотра в целом 63 телеканала. На 36-й кнопке вещает телеканал Хузур ТВ. В базовом пакете это главный, самый большой пакет телеканалов, которые пользуются популярностью. Он имеет 121 телеканал, на 44-й кнопке показывается телеканал Хузур ТВ. Базовый стоит 270 рублей, Optima 119 рублей. Вы знаете, что первые 20 каналов заняты федеральными телеканалами, которые установлены законодательством. Это 1, 2 мультиплекс, 1, 2 телеканал. И вот дальше по списку телеканалов в базовом 44-й кнопка, еще раз повторюсь, в Optima 36-я. Хузур ТВ. Спасибо. Извините, пожалуйста, я не совсем поняла. Все-таки коммерческая составляющая на канале будет? И если она будет, то сколько процентов это примерно будет? Вообще реклама-то будет на канале или нет? В дальнейшем... Или в этом вообще нет необходимости? Ну, в дальнейшем планируем. Но для развития дальнейшего это необходимо. Может быть, да. Сколько она примерно будет составлять в процентах? Или это вообще будет, чем больше, тем лучше? Ну, пока это вопрос только рассматривается еще. На данный момент, скажем так, это не вопрос номер 1 для нас. Понятно. Спасибо. Если вопросов нет, уважаемые коллеги, мы закрываем пресс-конференцию. Спасибо всем. Зур рахмат.